яңгыр юа безнең җәйне. Көз яндыра яфракларны, озакламый син китәрсең, утка салып йөрәкләрне. Безнең җәйләр оҗмах иде, салдым аны җырыбызга, тик язмышның кырыс җиле килеп керде арабызга. Белмәдек оҗмах юлында югалтулар булачагын, сакла берү кулларыңда кулларымның җылылыгын. Китмә, китмә, күз яшьләре эс салмасын битебезгә, мәңгелеккә оҗмахларда калаекчы икебездә. Бер мизгелдә арабыздан утлы яшен үтте кебек, йөрәктәге ярабыздан канлы яшьләр акты кебек. Язмышларга буйсындым дип, яшь каплады күзләреңне. Миңа карап пышылдама, син хушлашу сүзләреңне.